Елның гаилә дуэты. Бірге өтейік ұзын өмір юлларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Жырларында сен бір қолыңа бірге матур гомер юлларын, назлы жырлар тибрәндерсен күңеле без кылларын, назлы жырлар тибрәндерсен күңеле без кылларын. Кавыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Кавыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам. Кавыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Кавыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Яратам сені генә, яратам сені генә. Мәртәбәле диплом һәм чәчәкләр бәйләме белән бүләкләнә. Бары бүген сезнең алда Болгар радиосы милли музыка премиясының алтын сынын җыр дөньясының кабатланмас моң иясе, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Салават Фәтхетдинов үзе тапшыра. Татар сахнасында тагын бер матур пар пәйда булды. Тагын бер тапкыр котлыйк җәмәгать. Матур пар. Яңадан яңа җиңүләр телибез сезгә, зур рәхмәт.